түгел таңыбыз қазір инде бүтінләйге айырылды юлыбыз ничек инде ничек була алға табан ишләргә нинди дәвалар табыймсың сүрелмәгән хисләргә ләкин сине оныта алмыйм элеккечә яратам көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам ләкин сине оныта алмыйм элеккечә яратам көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам син дип уйлаган уйларының кайчан булыр ахыры кайчан гына туктар икән бу сагышның яңгыры ничек инде ничек була алга табан ишләр